Әлфиягә кем кәрәк икән? Үзеннән һора, әле генә һөйләшеп тора идең бит. Юк, менә анда һин кәрәк дигән минем икән әллә тим. Ярсы катын-кызлар һинең менән дуэтта йырларга тырышкас та, барыһына да һин кәрәк түгелһеңдер инде. Эләкмәем генә тим. Белгән килһә, Әлфия ул төшендә бер егетте күргәндә шуга арнап йырлай. Быел мин ел йыры номинациясында лицей Газетдинова һүзләренә Мөдәррис Газетдинов иҗат иткән йыр «Һин кәрәк» йырымды тәкъдим итәм. Сәхнәлә Әлфия Әхмәтьянова, һин кәрәк. Мөхәббәтемдә югалтып калды ул хагыштарга, нигә безгә язды шулай яшьлектә яңлышырга. Һин тиеп тибә йөрәк, һине меңдәр араһыннан кабат йөрәне мәдләп. Һин тиеп тибә йөрәк, һине меңдәр араһыннан кабат йөрәне мәдләп. Sıkmanın gelip karşıma, yaşlığım hinhed üttü. Adaşkan minin mühabbet honguna gelip yetti. Hin teyip tebe yürek, bәхетле булырга миңа бары һин генә кәрәк. Һин тейеп тибә йөрәк, бәхетле булырга миңа бары һин генә кәрәк. Язмыш безне астраштырды, калманыкмы һуңгарак. Һуң бул һала яшәп калайык дөньяга бетик кунак. Һин тейеп тибә йөрәк, алган гомердә яшәргә бары һин генә кәрәк. Һин тейеп тибә йөрәк, бәхетле булырга миңа бары һин генә кәрәк. Һин тейеп тибә йөрәк, алган гомердә яшәргә бары һин генә кәрәк. Һин тейеп тибә йөрәк, бәхетле булырга миңа бары һин генә кәрәк. Алган гомердә яшәргә миңа һин генә кәрәк, миңа һин генә кәрәк. Әлфия Әхмәтьянова һәм аның егетләре Лютия һәм Мөдәррис Газетдиновтар иҗат иткән «Һин кәрәк» йырын башкарган өчен Әлфия сәскә гөлләмәһе һәм ел йыры символына бүләкләнә. Афарин, Әлфия. Сәскәләрдә инде безнең даими багучыбыз Диантус Плюс компанияһы бүләк итә.